Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясендә Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Таләпләр кодгыйланды, Татарстанда корал тотучыларны тикшерү дәвам итә. Татар җырының ышанычлы киләчәге бар. Рәшит Вахапов исемендәге фестиваль йомгаклары. Бүген Татарстан матбугаты көне. Башта һава торышы хакында. Бу атна ахырына кадәр республикада территориясендә югары янгын куркынычы саклана. Гидрометеорология үзәге хәбәренә караганда, бүген һәм иртәгә 20 майда төбәк антициклонның көнбатыш перифериясе йогынтысында булачак. Явым-төшем булу ихтималы аз. Һава температурасы төнлә 22 градуска кадәр, көндез 33 градуска кадәр җылытырга мөмкин. Җомга һәм шимбә көннәрендә һава торышының үзгәрүе көтелә. Урыны белән кыска вакытлы яңгырлар явачак, яшен булуы ихтимал. Һава температурасы бер кадәр төшә. Бүген 19 майда Татарстан матбугаты көне. Бу бәйрәм төрле һөнәр ияләрен, журналистларны, мөхәррирләрне, нәшр итүчеләрне, полиграфия сәнәгате хезмәткәрләрен, басма таратучыларны берләштерә. Республика Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тармак хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Татарстан дәүләт структуралары мәгълүмати ачыклык, журналистлар һәм тулаем алганда халык белән конструктив аралашу режимында эшли. Вакыт белән сыналган хезмәттәшлек өчен рәхмәтемне белдерәм. Һөнәрегезнең югары стандартлары дәүләт һәм җәмгыять арасында мәгълүмати күпер булу, республикабызның күп милләтле халкының традицион мәдәни әхлакый кыйммәтләрен саклау кебек игелекле эшләр һәр вакыт юлдашыгыз булсын диелә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлавында. Фидакарлык, гаҗәеп тирән мәгънәгә ия булган әлеге сүз үзен үзе аямыйча эшләү дигәнне аңлата. Безнең гәҗит нәшире Илфат Фәйзрахманов та гомерен халыкка, хезмәткә, хезмәт эчендә йөзмәккә багышлаган фидакар шәхес. Һөнәри һәм гомер бәйрәмнәре уңаеннан бүгенге чыгарылышыбызны махсус репортажы Илфат Фәйзрахмановка багышлана. Телевидениедә алып баручы булып эшләп тә урамда сине танымасалар, димәк син һөнәреңне дөрес сайламагансың дип исәпли атаклы журналист Владимир Познер. Үзебезнең татар Познеры Илфат Фәйзрахмановның телевидениедән киткәненә 10 елдан артты, ләкин аны һаман таныйлар, үз итәләр. Мин Шөпәрәле районында Шаймырза авылында бер көн булып, иртән иртүк Әлеге тапшыру ислах дип атала иде. Илфат Фәйзрахманов телевидениедә эшли башлаганда илебезгә дә ислах, үзгәреш заманы килде. Ул вакытта шул кадәр вакыйгалар агышы күп, анда бәяләр, ниләр, экономик проблемалар. Мин диктор белән рәттән шушындый ритм белән, ул вакытта суфлер да юк әле, ритм белән эшли торган, менә сөйли торган шушындый кызык хәбәрләрдән блок белән эфирга чыга башладым. Илфат үзенең тапшыруларын, яңалыкларны ул вакытта бит инде яңалыклар дип атала иде ул тапшыру, яңалыклар тапшыруын үзе алып бара иде. Бу безнең өчен дикторлар өчен ничектер сәеррәк тоела иде. Ничегендә үзе әзерли, үзе алып бара, без алып бармыйбыз ул көнне. Әмма ул көнне рәхәт иде. Чөнки ул көнне безнең эфирга чыгасы юк. Бу бит безнең өчен хезмәт. 15 минут буе үзеңне җыеп камера каршысында утыру. Шуңа күрә Илфатка ул әйбер өчен дә рәхмәтле. Аннан соң Илфатның тапшырулары башкаларныкыннан кызыклырак була иде. Чынлап та ул сәяси мезгилләргә кирип китә иде. Анда сәяси ирәк иде. Әле ул бит инде 90-нчы еллар башы. Фуад Җаватович ул вакытта урынбасар булды телевидение буенча һәм ул тәкъдим итте информацион аналитик программа. Мин курка гына тотындым бу эшкә, атна программасы һәм ул барып чыкты. Сәясәт, дәүләт үсеше темасына булсынмы, милләт, халык язмышына кагылышлы яки дөньяви темаларгамы, аның репортажлары һәр кемгә билгеле фактларны санап чыгу
түгел, тирән аналитика, журналист эзләнүе чыганакларга нигезләнгән объективлык белән аерылып тора. Ә Тукайның тәнкыйть кирәкле шәйдер дигәнен шигар итеп ала. Ул вакытта безнең Минтимер Шәриповичка бик зур рәхмәт. Ул менә бу әйберне аңлады, аның берничә тапкыр интервью да биргәне бар. Теге тәнкыйтьне, менә теге нине күтәрде. Мин Минтимер Шәриповичне тәнкыйть итәрем программамда. Ул менә хәзерге чорда ярамый бит инде андый ниләр. Менә без реформаладык. Аннан соң иҗтимагый сәяси программалар дирекциясе директоры итеп куйды Илшат Юнусович мине. Хәбәрләрне бөтенләй реконструкцияләдем. Беләсезме, рейтинглар буенча безнең хәбәрләр программасы урысча программаларны узып китте. Һәм иҗат ние, һәм коллектив. Анда студентлар белән тутырдым коллективны. Алар менә аларда бит инде иҗат ялкыны. Ул вакытта Татарстан телевидениесе бермә-бер югары дәрәҗәгә күтәрелә алды. Без анда бермә-бер мин үземне дә шул вакыт чорга туры килгән яшь дулкын дип кабул итәм. 98 елда килгән кеше буларак Татарстан дәүләт радио компаниясенә без Татарстан телевидениесенең йөзен үзгәртә алдык, аның йөзен генә түгел, эштәлеген дә үзгәртә алдык дип уйлыйм. Һәм без аның өчен әлбәттә күп көч куйдык. Һәм биредә әлбәттә Илфат абыйның өлеше бик зур. Илфат Фәйзрахманов җитәкчелегендә телевидение мәктәбен үтүчеләр шактый. Алар барысы да республиканың әйдәп баручы журналистлары. Үз редакциясына чакырды инде мине. Менә иҗтимагый тапшырулар редакциясе иде ул. Аннан ул вакытта аның теге хәзерге ток-шоу дигән ул вакытта башлаган бит инде ул. Әйбәт ул. Мин аны бүгенгесендә менә ток-шоу дигән балалар. Ул вакыттагы ток-шоу иде. Менә кешене чакырып студияга анда бит исендә калган шуның хәтле теге нитеп әзерләнәләр иде. Менә ул Илфат абый бүлмәдән бер башыннан икенче башка йөри, үзе текстны диктовать итә. Ләйсирә шул арада печатләп бара торган иде. Менә йөри текстны әйтеп бара торган, мин шаккатып карап тора торган ул вакытта. Менә ул нык дәрес бирде инде, бик күп дәресләр бирде, сюжетлар эшләп кайта торган идем. Менә шул нигә әйбәт тапшыруына. Эвтаназия бу медицина термины. Нәкъ шул елларда Илфат Фәйзрахмановның тапшырулары журналистика бүлеге студентларының фәнни эшләренә чыганак итеп алына. Чөнки беренче хәбәри аналитик тапшыруларга ул нигез сала. Минем диплом эше бар. Әлемне танышуны актарып утырдым. Мин анда Илфат Фәйзрахмановның татар телендәге информацион аналитик тапшырулар жанрына нигез салучы буларак аны күрсәткәнмен. Һәм мин аның белән килешәм, чөнки шуннан да телевидениедә шушы җитди жанрда эшләгән беренче татар журналисты булды ул. Ул татар телевидениесендә менә шушы жанрга нигез салучы атна тапшыруында бергә эшләдек без. Аннан соң Татарстан атналык күзәтү тапшыруында безнең гәҗит ул минем күз алдымда башлап җибәргән хезмәте һәм аны ул уңышлы иттереп алып бара. Шуңа күрә ул беләсезме, ул теге чыннан да аны халык бик ярата. Халык кабул итә, чөнки ул халык белән аның телендә сөйләшә һәм аның мәшәкатьләрен, борчуларын тоеп белеп яши, чөнки үзенең тормышында да шул ук мәшәкатьләр. Башкалар мәшәкатен дә үзенеке итеп кабул итү, ялларсыз эшләү эзсез югалмый. Илфат Фәйзрахмановның сәламәтлеген какшата. 2003-тә мин эштә дә теге нитеп гәҗиттә дә бер үзем эшлим бит инде. Шушы авырлыкны организм шәди алмыйча, мин анда аяктан җыгылдым. Мин табиблар тырышлыгы белән микроинсульт белән генә котылып калдым. Яраткан бәндәсенә Аллаһы Тәгалә сынауларны өеп бирә диләр. Әле тагын бик авыр сынаулар үтәргә туры килә безнең гәҗитнең баш мөхәрриренә. Суд юлларында кичә, әмма профессионаллык һәр вакыт өстен чыга. Безнең гәҗиткә килгән кадәр хатны минем бер редакциядә дә күргәнем юк. Бүгенгә кадәр кеше белән анда Илфат абый һәр хатка шул кадәр игътибарлы була иде. Менә һәр үтүре кадерле, һәр сүзе кадерле дип. Анда бәлки менә безнең гәҗитне университетта безнең гәҗитне анализлаган вакытта анда менә бу җөмлә артык, менә бу сүз артык дияргә мөмкин эме кайбер укытучылар. Ләкин Илфат абый ул сүзне бит ул кеше язган. Ул бит аның хезмәте, ул бит аның фикере, син аны алып ата алмыйсың дип менә шулай ничек бар шулай кергән хатлар күп иде.
Тумышы белән Илфат Фәйзрахманов Арча районы Түбән Ыры авылыннан бик күптәннән үзенең эре сәүдәгәрләре, байлыгы, горурлыгы, артык юмартлыгы белән мәгълүм дип язган ул авыл турында мәрҗәни. Түбән Ырыда йорт салып бик еш кайтып йөри. Без күршеләр белән, менә Илдус абый белән, Резеда белән мин аларны әтияне дип йөрим. Алар мине теге уллык калдылар дип йөриләр инде. Теге Резеда белән, Резеда миннән 1 яшькә олы, әтигә Илдус абыйга 63 яшь. Кулыннан килмәгән эше юк. Умартачы дигән даныда чыккан Илфат Фәйзрахмановның. Әгәр дә балны 40-45 градустан югарырак температурага куеп җибетәсең икән, анда бернинди файдалы микроэлементлар калмый, хәтта кайберләре канцерогенга да әйләнергә мөмкин. Илфат Фәйзрахманов кир күңелле кеше, газета җитди булса да үзе мәзәкчән. Төп таянышы гаилә. Хатыны Зөлфия белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Аныкларның шат авазлары да күңелләрен иркәли. Бәхетле тормыш өчен күп кирәкми. Аны Илфат Фәйзрахманов кебек үз кулларың белән корырга һәм кадерен белеп яшәргә кирәк. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әгәр исән булса, милләтебезнең бөтен Рәсәй күләмендә танылган әдипләребезнең берсе, ялкынлы публицист һәм сизгер күңелле әдәби тәнкыйтьче Рафаэль Мустафинга май аенда 90 яшь тулган булыр иде. Рафаэль Мустафин каһарман шагыйрь Муса Җәлил иҗатын һәм аның язмышын өйрәнү, халыкка җиткерү буенча да күп кенә эш башкарган тыңгысыз йөрәкле шәхес. Татарстан журналистлар берлегендә 21 май көнне Рафаэль Мустафинны искә алу кичәсе булачак. Аны берлек һәм милли глобаль медиа чаралар кафедрасы оештыра. Аның бөтен гомере иҗаты университет белән бәйле, чөнки ул бердә белем алган, аның студент еллары бердә узган. Ул бердә аспирантурада укыган. Аннары бер кадәр практик журналистикада эшләгәннән соң, телевидениедә эшләгәннән соң, ул Гази Кашшаф чакыру буенча бирегә укытыра килә. Телевидениедән соң әле ул Казан утлары журналын бер кадәр җитәкли, менә шул Казан утларыннан соң ул укытучы буларак безнең журналистик кафедрасына килә. Бу 68нче ел. Инде алар Гази Кашшаф белән шактый нык кына иҗади эшләр башкаралар, Муса Җәлил мирасын барлау буенча. Гази Кашшаф анда үзенең инде дәвамчысын күрә. Актаныш районында Татарстан һәм Башкортстан мәдәнияте үсеше турында эшлекле сөйләшү узды. Күчмә утырыш Татарстанның дәүләт киңәшчесе, республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев туган авылында башланып китте. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Игра, в котором я создал виртуальный макет Болгара, где человек или игрок сможет посетить. Татарстан тарихи җәүһәрләренең икенче яңгырашы цифрлы платформада. Борынгы хәзинәләрне хәзер компьютер уены квест форматында. Мәсәлән, Болгарга дөньяның теләсә кайсы почмагыннан эләгергә мөмкин. Карта рус, татар һәм инглиз телләрендә. Нужно будет найти друга под названием Акбуры. Әлеге уен берничә баскычлы. Башта Акбурыга булыстан табарга кирәк. Ул авылны шөреледән сакларга булыша. Квестта шулай ук аждаһа да бар. Депутатлар ике республиканың парламент җитәкчеләре Фәрит Мөхәммәтшин һәм Константин Толкачев рәислегендә мәдәниятләр багланышы үсешендә туган телнең роле темасына фикер алышты. Гимназия мәдәният йортышчанлыгы белән танышты. Предлагаем закрепить сам правовой статус этнокультурных образовательных организаций и законодательно установить возможность не закреплять такие школы за конкретными территориями района или города. В таком случае те родители, которые хотят, чтобы их ребенок обучался на родном нерусском языке, например, на башкирском, татарском, удмуртском или любом другом, смогут отправлять своего ребенка в такую школу, независимо от места жительства. Мы всегда ближе всех считали для себя братский башкирский народ. Башкортостан – эту республику, с которой нас связывают вековые связи, обычаи, традиции. Поэтому мы так часто встречаемся с руководством Башкортостана. Это основополагающие вещи для развития многонационального общества. Очрашу нәтиҗәсендә резолюция кабул ителде. Монда ике республиканың да тел мәсьәләләрен хәл итәргә ярдәм итәчәк төп пунктлар бар.
Аннары документ республика парламентынан федераль законға көшірілешек. Регина Сафиуллина, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы. Бір атна ішінде Росгвардия һәм Ішкі эшләр министрлыгы хезмәткәрләре хуҗаларыннан 40-тан артык корал алган. Террорчылыкка каршы комиссия карары нигезендә Татарстанда планнан тыш тикшерүләр уза. 45 мең кешедә корал исәпләнә. Тикшерүчеләр рөхсәт документларын сейфларына ачкычларның бары тик бер хуҗада булуын барлый. Инспектор лицензионной разрешительной работы. Пришел проверить у вас сохранность оружия. Озак вакыт темир сейфта шит кешеләрдән яшеренеп сакланган кораллар хәзер тикшерүчеләрнең игътибары үзәгендә. Һәр коралны карыйлар. Осматриваем само оружие, стоит ли оно на предохранителе, заряжено или разряжено. Сравниваем номера. Салкын корал саклауга рөхсәт алугына аз. Росгвардия хезмәткәрләре лицензия вакытын көпшәле мылтыкның торышын сейфның биеклегенә кадәр тикшерә. Сейф ачкычы хуҗасы кулында гына булырга тиеш. Бу кагыйдәләрне күп еллар дәвамында корал тоткан Алексей Федоров төгәл хәтерли. Монда тикшерүләрне кирәк дип саныйм. Хуҗаларны уяу игътибарлы булырга искәртә. Террорчылыкка каршы комиссия карары нигезендә планнан тыш тикшерүләр бөтен республикада уза. Күпчелек очракта корал саклау шартлары үтәлми. Кешеләр бер урыннан икенче урынга күчеп китүләре турында тиешле органнарга хәбәр итми. Тикшерү вакытында коралны саклау шартларының үтәлмәве дә ачыкланды. Хуҗадан тыш гаилә әгъзалары да сейфны ача ала. Моңа кадәр белгечләр корал тотучыларның фатирына ялына якынча бер тапкыр гына тикшерүгә килсә, хәзер таләпләр катгыйлана. Бер атна эчендә 2000 корал тотучы янында булганнар. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Фәрят Каюмов, Татарстан яңалыклары. Казанда куркынычсыз тәгәрмәч дигән 27-нче республика конкурсы дәвам итә. Финалда районнардан җыелган яшь инспекторларның 18 командасы катнаша. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә, беренчел ярдәм күрсәтүдә имтихан тота. Велосипедны фигуралы йөртүдә осталыкларын күрсәтә. Өләйсән юлда йөрү кагыйдәләрен өйрәнү, велосипедны фигуралы йөртү белән күптәннән мавыга. Берничә ел инде ул яшь хәрәкәт инспекторы исемен йөртә. Узган елгы куркынычсыз тәгәрмәч бөтен Россия конкурсында җиңүче булды. Я узнаю очень много нового. Моңа кадәр мин юл хәрәкәте кагыйдәләре турында берни дә белми идем. Күп нәрсәләрне өйрәнергә туры килде. Хәзер инде кагыйдәләрне кайбер өлкәннәрдән дә күбрәк беләм. Республика этабы алдыннан яшь инспекторлар шәһәр һәм район конкурсларын узды. Финал этабы катлаулырак диләр. Барлык белемнәрен, осталыкларын күрсәтергә кирәк. У меня цель выиграть республику. Максатым республикада җиңеп, Россия, Европа ярышларында катнашу, команданың иң көчле булуына ирешү. Юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча белемнәрне, беренче медицина ярдәме нигезләрен күрсәтергә, кагыйдәләр буенча велосипедны фигуралы йөртергә, иҗади конкурста катнашырга кирәк. 20 тысяч детей сейчас участвуют в этом движении, конечно. Хәзер меңләгән бала бу хәрәкәттә катнаша. Яшь инспекторлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалый. Балаларның үз үрнәкләрендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен ничек үтәргә кирәклеген күрсәтүләре башкалар. Шул исәптән кайбер өлкәннәр өчен үрнәк булып тора. 3 көн дәвамында катнашучылар үзләренең теоретик һәм практик осталыкларын күрсәтә. Җиңүчеләр республика данын бөтен Россия этабында яклаячак. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Линар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Кече судналар дәүләт инспекторлары суда куркынычсызлык кагыйдәләрен тиешенчә үтәргә чакыра. Татарстан министрлар кабинетында узган брифингта әйтелгәнчә, төрле хукук бузулар өчен 50 судны йөртүчегә штраф салынган. Барлыгы 200дән артык судны тикшерелгән. Күбрәк пассажирлар йөртү кагыйдәләрен бозалар. Җәзаның катгыйлануы турында искәрттеләр. Әйтик, коткару жилетлары булмаган өчен штраф 30 тапкыр арткан. Хәзер ул 15дән 20 мең сумга кадәр. Республика пляжларында бу эссе көннәрдә су коенучыларга аерым тукталдылар. Әлегә суның җылынган катламының калынлыгы ярты метр чамасы. Татарстан журналистлар берлеге, Россия язучылары берлеге әгъзасы, Казанский ведомости газетасы баш мөхәррире Венера Якупованың яңа китабы чыгу уңаеннан Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафедра автограф сессия узды. Әлеге китапта ничек бәхетле булырга, уңышка ничек ирешергә, уңышлы карьера төзүсере нидә кебек сорауларга җавап табырга мөмкин. Бүген укучыга тәкъдим ителгәне дә күпләрнең өстәл китабы булырлык. Ул үз эшенә тормышта үз урынын тапкан 24
4 кеше белән әңгәмәне алган. Әлеге мәңгелек сорауларга Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Римма Ратникова, Зөфәр Фәтхетдинов, Лия Заһидуллина һәм башка бик күпләр үзләренең уңыш сыры белән уртаклаша. Китапта менә күрсәтелә кешенең үзенә эшенә карау, үз-үзенә. Чөнки бүгенге дөньяны, бүгенге тормышны һәрбер кеше үзеннән үзгәртергә тиеш, үзеннән башлап. Аның китаплары бит инде берничә. Бусы бик тә кызыклы булды. Шунысын әйтеп китеп, ул күп еллар язды моны. Кичкенә генә ул битләре дә күп түгел кебек име. Менә мисал өчен минем белән интервьюны 10 ел элек алган иде ул. Мин аны бүген бирсәм, икенчерәк бәлки сөйләр идем, кайбер фикерләрне икенчерәк әйтермен бүгенге көн тәҗрибәсеннән чыгып инде. Ләкин шунысын да әйтәсем, ассызыклап узасым килә. Ул 10 ел алган интервью бүген дә актуаль. Ул искермәгән. Бу китапны университетка, журналистиканы өйрәнә торган студентларга йөрергә була. Журналист нинди булырга тиеш, ничек ул интервьюга әзерләнергә тиеш, ничек ул аны алырга тиеш һәм аннары ничек нинди материал килеп чыгарга тиеш. Башкалабыз Казанны төзекләндерү һәм матурлауда һәркем катнаша ала. Дәүләт хезмәтләре порталында һәм Татарстан Республикасы хезмәтләре мобиль кушымтасында тавыш бирү тәмамланганчы 2 атнадан азрак вакыт калды. Сүз республикада кайсы паркларына һәм скверларына, урамнарына, яр буйларын төзекләндерү өчен тавыш бирү турында бара. Республикада яшәүче һәр кеше үз фикерен белдерә ала. Казан дәүләт архитектура төзелеш университеты волонтерлары бу хакта күп функцияле үзәккә килүчеләргә аңлаттылар. Паркларына, скверларына, яр буйларын, урамнарны төзекләндерү исемлеген төзегәндә һәркемнең тавышы исәпкә алыначак. Объектлар исемлеге порталда урнаштырылган. Шул ук вакытта үз вариантыңны да тәкъдим итәргә була. Кеше китә, җыры кала. Әлеге сүзләр легендар шәхес милли вокаль концерт сәнгатенә нигез салучы Рәшит Вахаповка багышлана. Менә инде бер гасырдан артык аның җырлары халык күңелендә. Иң сөенечлесе бу җырларны яшьләр башкара. 17 май зур концерт залы 17 Рәшит Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале гала концерты. Оештыручылар әзерләнә, катнашучылар бәйгедән алган хис кичерешләре белән уртаклаша. Кичкенә чактан инде папа белән бергә телевизор алдында утырганда мәйтәм, ой, мәйтәм, булар ничек җырлыйлар, мәйтәм, мин булай җырлый алырмын микән? Ул конкурс турында инде күп тә ишеткәнем бар. Менә Вагапов конкурсы аннары участниклар турында гел Вагаповский, менә алар шунда җырлаганнар. Мәйтәм, мин анда, наверное, бер кашанда эләкмәмен, тем более җиңмәмен. Татьяна сүзләренчә, бүген ул иң зур балачак хыялын тормышка ашырган. Вахапов фестивале шәһәрләр белән шәһәрләрне, илләр белән илләрне җыр күпере аша тоташтыра. Фестивальдә дөнья күләмендә танылган Италияның Ла Скала опера театры артисты Рузиль Гатин, Марин театры солисты Ойгөл Хисматуллина, Башкортстанның, ә хәзер инде Татарстанның халык артисты Илһам Валиев чыгыш ясады. Мактаулы исемне аңа Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова тапшырды. Мин бит инде шушы фестивальнең махсус кунагы булып йөргән идем. Ничә ел буенча инде шулай мине зурлап хөрмәт итеп Рифат әфәнде инде концертларга чакыра торган. Бу ел ниһаять инде жюри составына да чакырды. Бик матур чыгышлар карадык без. Бик күп әзерләнеп килгән яшьләр, бик сөенечле, үзебезнең татар телендә, башкорт телендә бик көчле әсәрләр сайлап, яшьләр тырышып матур итеп җырладылар. Шунысы сөенечле, Вахапов фестивалендә катнашучылар бәйгенең төп асылын аңлыйлар. Әрмән егете Аршак Алтунян бу фестивальдә 2нче ел катнаша. Минемчә, мондый фестивальләр булырга тиеш. Чөнки әлегә мондый фестивальләр булгач, яшәсә, халык яши, культура яши, татар культурасы яши. Чөнки бу халык җырлары. Халык җырларына ишетергә тиеш кеше, балалар. Талантлар ел саен тумаска да мөмкин. Бигрәк тә бит инде Вахапов фестивальләр зур талантлар эзли. Теге киләчәктә сәхнә тотарлык,
Безнең бит инде конкурсның шартлары да бик авыр. Бу чын мәгънәсендә профессиональ конкурс һәм таләпләр бик кырыс. Әмма Аллаһка шөкер бар, талантлар бар. Шөкер, һәр ел Рәшид Вагаповның дәвамчылары табыла. Ә быелгы фестивальнең гран-при иясе Алмаз Хөсәенов. Айзилә Батырханова, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибрахимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.